Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Tatarlar tapşırığının bugünkü çıkarılışında biz sizin itibarınızga uzgan atnada bulgan kaybir sahifelerini kabatlap көрсәтербез. Studiyada min İnsaf Abdullah. Ул Татарстаннан да өлкәнрәк. Тайсырга 100, аңа инде 104 тула. Бик ватан сугышы ветераны ул. Милләте үз теле белән горурланып, кыскасы хезмәттән, яшәештән тәм табып, һәр көннең кадерен белеп гомер итүче Әхмәт ага Рафиков хакында сөйләрбез бүген. Ул Чиләбе шәһәрендә яши. Бүген шәхесләр сәхифәсендә бик күп китаплар авторы Бәхетле бабай Әхмәт Рафиков. Kollarımdan sandıgaçlar gitti. Turgaylar da uçmuy tübede. Koyunlarının sarı yaprakları altın jeyme bulup düşele. Ey kızın mine en matur, en güzel bir vakitinde biz Çilebe şehrine gelip düştük. Hem ben özümüzün bugünkü tapşırığını Ahmet Rafikov'un şiirlerinden başlayıp jiberdim. Şiirlerinden bir bölüşü soğuşka baylangan. Әхмәт Мәхмүт улы Рафиков Татарстанның Әлки районы Иске Камка авылында 1916 елның 5 декабрендә дөньяга килә. Әйе, озакламый аңа 104 яшь тула. Әтисе укытучы, әнисе хуҗабикә булалар. Гаиләдә 5 бала үсәләр. Барысы да белем ала. Без барыбыз да Совет власты чорында яңаça укырга ярандык. Башта İskaliş garap var alfabeti bile anarı Latinsa'ya küçüp anan ya Rusça neye küçüp kırıntılarda buna şuay türlü yıllarda yazarıga doğru geldi. İki kızları hem Әхмәт әтиләре yolun сайлый, укытучылар. Büyük Vatan сугышына аларның гаиләсеннән 4 кеше китә. Абыйсы Исхак, jiznəsi İsmail, singlisi Məryəm həm ul. Məktəbdə examen alıp тұрған vaxtda çakırdılar məni военкоматқа. Şundan mən 3 il yarım soğuşta katlaştım. Başta Bryanski frontu deyip atalaydı. Anlarsın ol, birinci Belarusiya frontu deyip ataldı. Men ilim taşı bulup soğuştum. Başından alıp ahırına kadar diyerlik. Büyük Vatan Сугышы yıllarında күргәннәрен kitaplarda теркәгән, узган юлларының картасын сызган ул. Bütün вакыйганы көне сәгате белән исендә тота. Гаҗәп. Ел сайын бергә хезмәт иткән дуслары белән очраша торган булалар. Башта Bryanskini aldık. Karasu şəhərin 43-cü yılını, Gomel şəhərini aldık 44-cü yılını. 3-cü yılında Belarusiya'nın başkası Minsk'e girdik. Күргәннәрен дәвам итсәк, Одер шәһәренә җитеп, Берлинны алырга әзерлек узалар. Шунда ул аеруча җаваплы эш башкарганда яралана. Ай ярым госпитальдә ята. 16 апрельдә Берлинге наступление башланды. Анда инде мен 60-нчы дивизиягә эләктем һәм шул дивизиядә автоматчы булып Берлинне штурмлауга катнаштым. 29 апрель көне урам аша чыккан вакытта мен автомат очырдым әлегә бик каты яраланып шунда егылып калганмын. Ул үзенең күпме ятканын хәтерләми, бик күп кан югалта. Аны табып госпитальгә илтәләр. 4 ай ята. Җиңү көнен ул госпитальдә каршылый. 45-нчы елның октябрьнең соңгы көннәрендә авылга кайтып җиттем. Сугышка кадәр авылының 8 еллык мәктәбендә тарих, география укытучысы булып эшләгән була. Кабат шул һөнәрен дәвам итә. 52-нчы елда мине Билер райкомына пропаганда бүлегенә пропаганда итеп алдылар. Анда 9 ел эшләдем.
Шигырьләр язу сәләте аның 1936 елларда Ташкент шәһәрендә узган сәяхәтеннән башлана. Ул анда 1 ел эшли. Тик анда язылган шигырьләргә дөньяга чыгарга насыйп булмый. Арал станциясына җиткәндә вагонга бандитлар киреп, безне талап алдылар. Менә шунда бер нәрсәсез кайтып китәргә туры килде. Еллар узгач хәтерләгәннәрен теркәп куя ул. Пенсияга чыкканнан соң биографиямны яздым. Калуга да Берлинга кадәр дигән истәлек яздым. Аннан соң шигырьләр яздым, 5 китап, шигырь китабым чыкты. Язган китаплары татарча, соңгы елларда аның китапларын рус теленә дә тәрҗемә итеп тараталар. Бу эшкә кызы Әлфия алына. Әни дә булыша иде, әни укытучы буларак бик әйбәт белә иде татар телен. Ә менә бабайның китабы, аны тәрҗемә иттек, тоже рус телендә чыкты. Если можешь прости дигән. Ул яхшы аңлый. Әтисенең узган гомре әле ачылмаган тарихыбыз. 104 яшь. 104 яшь. О, хәзер дә чыгып та йөри. Үзе җыена, үзе чыгып китә. Йөри, таныша, анда кешеләр белән сөйләшә. Искиткеч кеше. Бик бай аның үткәннәре, күргәннәре, тормышы. Үзе дә бик бай кеше. Чөнки аның 5 баласы, 13 оныгы, 50-гә якын җыела оныкчыклары, шулай менә. Билгеле, без Әхмәт агадан милләт язмышы хакында да кызыксындык. Гаяз Ишкакый мәсәлән 100 елдан интегралак булыр татар теле бетәр дип сайлаган иде. Ләкин менә мин белгәнем 100 ел инде. Татар теле, татар милләтенең эше, хәрәкәте чая арта бара. Кинода күргән төрле эшләрләрдә, төрле илләрдәге татарларны күреп шатланам. Өмет туадыр татар милләте үзенең динен, иманын сакларга, тәртип сакларга, милләтне үстерергә, телне сакларга. Тел булмаса, милләттә булмаска мөмкин. Ислам дине хакында Мәчетләр төзи башлаганнан соң мен шатландым да, чөнки саныйдым, дин халыкта әдәп саклауга, тәртип саклауга, иман саклауга бик нык көрәшә. Бу көннәрдә Чиләбедә бийек шагыйребез Габдулла Тукайга һәйкәл ачылды. Тукай татар милләтенең ачкычы дияргә кирәк. Чөнки ул беренче булып милләтне саклауда, милли аңны үстерүдә зур эш күрсәткән. Билгеле Тасырның 100 елы уңаеннан, аннан да өлкән милләттәшебез нәрсә уйлый. Ә бит аңа Татарстан президенты Тасыр Цөлүгә 100 ел юбилей медален дә тапшырды. Соңгы 100 ел эчендә татар халкы, Татарстанның, татар халкының уңышлары санап бетергесез. Татарстан президенты Рөстәм Нургалиев соңгы елларда асубжа чит илләр белән бәйләнүне оештырды, аны дәвам итүдә, алар белән сәүдә урнаштыруда, башка нидә, шулай ук татар телен саклауда зур эш күрсәтә. ТМБ анда Акбарыс, анарсың, башка оешмаларның уңышлары белән шатланып, яшим, куанып, алар оттырсалар бушылам, оттсалар шатланам. Ә без бәхетле, менә шундый акыллы, зиһенле, затлы милләттәшебез булуы белән. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Чиләбе. Хәзер юлыбыз Татарстанның Кайбыш районындагы Хуҗа Хәсән авылына булыр. Ул райондагы иң зур җирлекләрнең берсе. Биредә Тау ягы татар көрәшчеләре дигән музей ачылды. Аталы улы Вячеслав һәм Эмиль Даниловларның хезмәте бу.
Бу чара галимнәр катнашында узды. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгыннан да кунаклар килгән иде. Бу якларда туып үскән композиторлар, иҗатчылар да кайтып концерт куйды. Тулырак киләсе сюжетта. Кайбыш районы Хуҗа Хәсән авылында без. Атамасы ук күп нәрсә турында сөйли. Авыл ирфиядаллар белән дә, дин әһелләре белән дә бәйле булырга мөмкин дигән фаразлар бар. Хуҗа дигән исем кыпчаклар арасында да булган. Бүген биредә Крәшин татарлары яши. Бу Крәшиннәр 18-нче гасыр башында гына чукындырылган татарлар. Һәм Данилов анырына башлаганда башта без борынгы Крәшиннәр дип йөргән иде. Аннан соң күрде бабалары мөселман булганлыкларын. Мондагы Крәшиннәрнең сөйләшләрендә бит мишәр телнең чалымнары да күренә. Димәк, алар ниндидер катнаш төркемнәр каяндыр килгәннәр монда. Теге төрле фаразлар бар. Барлыгы килү буенча. Әмма монда бабалары 16-нчы гасырда монда инде яшәгәннәр турында мәгълүматлар бар, чөнки кабер ташлары бар. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу Крәшиннәрнең формулашуы бик катлаулы булган. Монда мишәрләрдән тыш бәлки нугайларда катнашканнардыр бу якларның тарихында. Аннан соң билгеле монда соңрак чорда чуашлар катнашуда бар. Без бүген Хуҗа Хәсән авылының музей ачылуына килдек. Үзебезнең һәрбер авылдан ансамбльләр белән килдек. Безнең Олы Тәрбит авылында тәңкәләр һәм гылбулар дип исемләнгән ансамбльләр эшләп килә. Һәрбер хатын-кызда ул тәңкәләр кигәннәр, аларның инде ул байлыгы булган диләр инде ул. Бу безнең күрсәтә, менә бер халыкның biz мишәрме, biz типтәрме, biz Крәшинме, biz bir милләт, bir халык. Бу музейның ачу бу татар дөньясында бик зур тарихи вакыйга дип әйтсәм дөрес булыр. Бу авылга без әле делегациялар китеребез, аларга сөйләрбез. Бу регионда соңгы вакытта бераз төбәкчеләрне күтәрергә кирәк. Аларның активлыгын ярдәм итәргә. Тау ягында әле безнең зур конференциялар үтмәде. Аны да уйларга кирәк. Крәшин мәдәниятен чагылдырган музейлар Татарстанда күп түгел, ә монысы әле шәхси, шуның белән дә кызыклы. Аны аталы улы Вячеслав һәм Эмиль Даниловлар булдырган. Экспонатлар белән авыл халкы булыша. Үзеңнең туган җиреңне, үзеңнең шәҗәрәңне, үзеңнең әйтергә кирәк, каян чыкканыңны белмәгәч, нинди милләтнең, нинди халыкның киләчәге булсын. Вячеслав Власович Данилов biz аңгар һич шиксез бик зур рәхмәтлебез. Музей ачылу тантанасына Алабуга җыр һәм бию ансамбле дә килгән. Аларның җитәкчесе Хуҗа Хәсән авылыннан. Бу авылда туыма, бу авылда үсүемә, бу авылда укып мәктәпне бетереп китүемә мин бик шатмын. Мине әби үстерде. Кичкенәдән, бишектән. Әби бик матур дип Крәшин җырлары җырлыйдыр. Менә шушы Крәшин җырлаулары минем күңелгә сеңеп калды. Шушы җырлар иҗатырга, Крәшин җырларын җырларга минем үзем Крәшин ансамблендә җитәклим Алабугада. Инде 30 елдан артык Акказ исемле Крәшин ансамбле. Вячеслав Власовичка бик зур рәхмәт, конечно, молодец вот. Чөнки шундый музейны һәркем дә эшли алмый. Менә безнең авылыбызның элекке мөселман зираты. Безнең бабаларыбыз күмгән зират. Иң соңыннан монысы инде менә бу линиядә, горизонтальдә күренә. Авылның шукындырылганнан соң жаңа Крәшиннәр зираты. Хәзер Хуҗа Хәсәндә элек яшәгән халыкның бер өлеше генә гомер итә. Кайберләре чукынудан качып күрше авылларга күченә, хәтта мәчетне алып китәләр. Вячеслав Данилов бик җитди эзләнүләр алып бара. Нәтиҗәдә ушына чыга. Бабасы Пименның чын исеме Әкрәм икән. Хәзер башкалар да үз бабалары турында белсен ди. Музей ачуда кече улы Эмиль ярдәмгә килә. Әтиде истәлеккә бирән калдыры гәле безнең дидәнде. Нәле синде каттаган бит инде бездә улланып барабыз ди. Әйдә берәрсе калдыры гәл. Эшләй аласың шуны ди. Мәйтәм канатланып киттем. Шуның белән мәйтәм уллар рәхмәт дидем, бу эшне башладым. 1 ел эчендә
Менә шу бинаны торгызып куйдык. 20 елның башына утта кірді бұл бинага, суда кірді бұл бинага, газда кірді бұл бинага. Хуҗа Хәсән авылыннан данлыклы кешеләр дә чыккан. Советлар Союзы герое Михаил Кузьмин биредән. Үзбәкстанда зур вазифалар башкаручылар, Казанда заводлар алып баручылар исемнәрен диварда күрергә була. Ата-бабаларыбыз кулланган көнкүреш әйберләре дә музейда урын алган. Борынгы заманда безгә безнең якташлар әйткәннәр, пока керамик булганчы агачтан ясалган савытлары. Монысы инде менә бал кешегә савыт биргәннәр. Монысы да шусында да савыт да. Музейның икенче катында халкыбызның борынгы эш кораллары урын алган. Аларның күбесен авыл халкы китергән. Әлбәттә инде әле музей эшләре төгәлләнеп бетмәгән. Әйтик, экспонатларны куярга шкафлар юк һәм шулай ук диварларда фотосурәтләр җитми. Биредә инде тагын теләгән кеше тарихи экспонатларны китерсә, бик рәхмәтле булырлар иде. Бу безнең һәр зур объект булачак этнотуризмга, милләтне күрсәтү өчен, икенчедән бу яшьләрне тәрбияләү, туган якны ярату. Тау ягы татар керәшеннәре музее мәктәп янында урнашкан. Бу инде балаларны үткәне белән таныштыруда тагын да зур мөмкинлек. Тарихны белгәндә генә милли аң туа. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Кайбыш районы. Хәтерләсәгез, узган тапшыруларыбызның берсендә татарлар алга, татарлар берләшегез дигән җырлар турында сөйләгән идек. Аларны тыңлагач, милләтең, телең белән горурлану хисләре икеләтә арта. Гомумән, тирән мәгънәле сүзләр, сыйфатлы көй бер кайчанда битараф калдырмый. Әлеге җырлар турында сюжет эфирга чыккач, редакциягә шалтыратулар, үз фикерләрен белдерүчеләр дә күп булды. Алар арасында язучы Айдар Хәлим дә бар иде. Сүз уңайыннан татарлар берләшегез җырның сүз авторы да ул. Безнең редакция тагын юлга чыкты. Җыр артыннан. Кая барсак, кайда булсак та җыр безне узата бара. Җыр булгач, юл озынлыгы да сизелми, рухи көч тә арта. Бүген менә Чаллыга юл тотабыз. Һәм юлдашыбыз әлбәттә инде җыр, сыйфатлы җыр. Таңнарда зирләшегез, татарлар берләшегез. Әле генә яңгыраган җырны Чаллы шәһәрендә яшәп гомер итүче Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, җырчы Асия Әхмәтшина башкара. Менә хәзер без аларның йортында тапшыруларыбызның берсендә бу җыр хакында сөйләгән идек. Хәзер аерым тукталырга булдык. 1990 еллар башында киң мәйданнарда халкыбызны берләштерү ролен үтәгән җыр ул. Biz бит анда бардык татар халкының горур милләт икәнен, тарихын сөйләп аңлатып, язучылар белән бергә. Син бит биткән кеше түгел, күзеңне аш татар дигән уй белән біз бик күп җирләрдә йөрдек. Татарстанның бөтен районнарында, Казахстанда байтак җирдә булдык. Пермь өлкәсендә, Чиләбеләрдә, Петербургта. Бу сүзләр үзеннән-үзе җыр сорап тора иде ди Асия Әхмәтшина. Көй авторы Асия ханымның ире, танылган композитор Васим Әхмәтшин. Бик тиз туды ул җыр. Бу җыр тиз туды. Без исән дигән җыр. Ул да шулай тиз туды. Васим Әхмәтшин иҗат иткән без исән җыры да халыкка шактый таралып өлгерә. Җырчылар арасында да популярлык казана. Ул бөек татар җырчысы Хайдар Бигичев тарафыннан да башкарыла. Аны Татарстанның атказанган артисты Айдар Габдинов та җырлый. Әлеге җыр сүзләренең авторы язучы Айдар Хәлим шигырьләрнең туу тарихы белән дә таныштырды ул безне. Сүзне залга керә торган ишек төбендә башлавыбыз да юктан түгел. 80-89 елларда әле шу басып торган урынымда ике җырымны минем "Без исән" дигән җырым һәм "Татарлар берләшегез" дигән җырларым туды. Баскан җирдән.
басқан жерде. Компьютер янына барып җитеп яза башлаганда бу шигырьләр әзер иде инде ди Айдар Хәлим. Татарлар берләшеге җырының беренче атамасы чакыру, аннан ул талантлар берләшегез дип үзгәртелә, соңрак татарлар берләшегез дигән исем белән атала. Ул әгәр дә дөресен әйткәндә, татар халкына, Татарстанга суверенитет, Татарстанга халыкара субъект дигән исемне алып килгән җыр. Ул шул кадәр киң таралды, киң күтәрелде, ул халыкның үзенә күрә милли гимн әйләнде. Исеме генә түгел, бу җырга язылган көйдә ике төрле яңгырашта, берсе Васим Әхмәтшиннеке булса, икенчесе композитор Флюра Талипова вариантында. Иман нуры булып тамсын, Коръәнгә күз яше без. Флюра Талипова композитор, җырчы, 150ләп җырга көй язган. Айдар Хәлим шигырьләренә 20гә якын җыр иҗат иткән. Шуның 5-се сәхнәгә чыкты ди ул. Татар язмышы шуларның берсе. Татар язмышы имгән ми бер яуда да. Бу шигырь бик нык ошады миңа. Һәм сәгатендә, минутында, секундына мин җыр язып куйдым. Менә шушы татар язмышын яздым да Айдарга шалтыратам. Айдар абый тыңлалым әйтәм. Менә шушында җыр тулы. Айдар абый тыңлады да. Шәп булган бит сеңлем. Күздән яшьләр чыкты диде. Бу тема шул хәтлем кирәк, чөнки халыкны күтәрәсе килә. Халыкка шундый җырларны җиткерәсе килә. Мин бер вакытта да җыр язам дип утырмадым ди Айдар Хәлим. Шулай да 10ннан артык шигыренә язылган җырлар киң танылу тапкан. Һәм иң мөһиме, аларның берсе дә халкыбызны битараф калдырмый. Бизисән дигән җыр, аны бик халык ярата, шулай ук аны Минтимеш Шәймиев ярата. Шәймиевның миңа карата бик кызыклы, шул кадәр тирән мәгънәле, бары тик шушы Бизисән җырына багышланган шәхси хаты бар. Безне талап bir kim bayamadı, bir kim bayamadı, sen күрсәң, biz şuna bay, çünkü tağman taraf, milleti biz işi, biz isen, biz isen. Benim enim Rus, etim Tatar. Şulay da менә шушындый кеше була торып, менә шушындый җырлар язгач, мин горурланам. Аз гына булса да үзебезнең милләтебезгә шушындый иштәлектәге җырлар белән үземнең өлешемне, үземнең ролемне үтәйсем килә. Җыр милләтне күтәрүче иң төп чара, мәңгелек байлык. Татар баласы татарча җырлаган вакытта, татарча сөйләшкән вакытта татар милләте бер кайчан да бетмәячәк. Гөлия Садыкова, татарлар, Чаллы. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, изге гамәлләр кылып татар булуыбыз белән горурланып яшәргә язсын. Сау булыгыз.